Татар теле сойма, эстрада вәкилләре милли телдә текст әзерләү бик авыр дип белдерә. Шунлыкта иҗат мәсьәләсендә тел проблемасы кискен торамы? Татарга тылмаш кирәкме? Без бүген гадәттәгечә онлайн режимда эшлибез, кунакларыбыз Skype аша элемтәдә. Хәерле кич исәнмесез, эфирда Таяны нокта тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, интернетта безнең соңгы арада дип әйтик шау-шу куптарган моментлар күп, ләкин берсе нәкъ менә телгә һәм безнең милләткә бәйле булганга без инде әлеге теманы бүген алырга уйладык һәм иң элек башлап җибәргәнче укып китим мин аны. Әбрихабриев бергән әңгәмәсендә мондайрак фикер ята. Рус эстрадасында игра слов дигән күренеш бар. Рус теле ул бай тел, безнең татар теле матур тел булса да сай. Филология белгечләре сүгәр инде, әмма сәхнәдә эшләгән кеше буларак әйтәм, безнең телебез сай ди ул. Рус телендә мәхәббәт аңлатуның да йөзләгән төре бар, бездә нәрсә дигән сорау бирә. Илдар әфәнде, килешәсезме? Татар теле саймы ул? Бу фикер белән иң баштан хәерле кич барлык тамашачыларга да һәм студиядәге оппонентларга. Мин бу фикер белән аслан тамырдан килешә алмыйм һәм килешмим. Татар телендә эшли торган редактор буларак, татар журналисты буларак бу минем бәгыремә тия торган әйбер. Һәм нәрсәдән килә дип саныйм мин аны? Ул менә шул әдәбиятны үзеңә кадәр булган әйберләрне белмәүдән килә. Иң беренче, мәсәлән, перәнеккә булмаса торт пешерергә өйрәнер өчен баштан кара ипи салырга өйрәнергә кирәк. Ягъни үзеңә кадәр эшләгән сүз осталарының, язучыларның, сәнгатькәрләрнең иҗатын белергә кирәк. Менә мәхәббәт аңлата белмәсәң татарча, моның өчен бик күп ысуллар бар. Иң беренче, Вакиф Нуруллинның «Күпер чыкканда» дигән китабын алып, шушындагы «Әгәр син булмасаң» дигән повестьны укып чыгу да җитә, әйме? Я булмаса Хәсән Туфан шигърияте, я булмаса Рәдиф Гаташның шигърият поэзиясе, мәхәббәт шигърияте, ягъни. Һәм башка авторларыбыз, менә Илдар Юзиевның поэмалары, әйме? Менә аларны белмичә генә, аларны укымыйча гына, әлбәттә мәхәббәт аңлата алмыйсың. Менә шуның өчен үзеңә кадәр булган иҗатчыларны кабатлап әйтәм, барысын да күздән кичерергә кирәк. Үзең белмәгән әйберне ул юк дип раслау, бу дөрес түгел. Монда дөрестән дә әдәбиятка да игътибар итәргә кирәктер, чөнки күбрәк укыган саен тел байлыгы да арта бит инде, монысы аңлашыла. Әлбәттә, әлбәттә. Нияз, килешәсез микән? Әгәр дә без монда эстраданы алабыз икән, әгәр дә без инде театр сәнгате булсынмы ул, һәм гомумән сәхнә теле дип әйтәбез, килешергә була микән сай тел дип? Беренчедән, мин гомумән андый чагыштыру дөрес дип уйламыйм, чөнки сай һәм бай телләр юк алар. Тел ул беренче чиратта, иң әүвәл ул аралашу коралы, ягъни коммуникация коралы. Әйтик, эскимосларның телендә ничә дистә, ничә йөз сыйфат, карның сыйфаты бар. Андый сүзләр бик күп, аның төсмерләре генә 100-гә якын. Инде Сахарада яшәүче халыкларның бөтенләй без һәм кар дигән сүзләр юк сүзлектә. Бу бер нәрсәне дә аңлатмый, ул төрле җирләрдә яшәгән халыкларның теле шундый гына аңлата. Шуңа күрә сай һәм бай телләр минемчә юк, һәм бу бик шовинистик, минемчә шовинистик рухында әйтелгән, бәлки аны Әбрихабриев үзе дә сизми калды, ләкин шовинистик рухында әйтелгән сүзләр. Чөнки аннары башлана, кемнең мәдәнияте өстәнрәк, кемнең астынрак, кемнең сәнгате югарырак, кемнең түбәнрәк. Андый минемчә, андый фикерләр минемчә ул бик теге бүгенге көннәрдә бигрәк тә бик ничектер татар колагына бик явыз ишетелә. Ләкин ул аны күңеленә тигәндер инде монда. Димәк, ул бит инде аның белән күзгә-күз очрашкан әлеге проблема белән. Һәм шулай ук интернетта да әлеге сүзләр, әлеге әңгәмәсе аның зур резонанс уятты. Шунда инде без комментарийларында шактый күрдек, кемдер яклап чыга, кемдер килешә, кемдер килешми. Монда әлбәттә филология белгечләре дә төрле фикерләр әйтә. Рәмис, вакытында бит әле тагын әдәби тел, ясалма тел дигән язма бар иде. Шулда бик зур шау-шу куптарды. Менә ни өчен кешеләрне әлеге мәсьәлә, әлеге тема менә шундый зур резонанс тудырып борчый дип саныйсың? Сай тел дип әйтү ул билгеле резонанс тудыра, чөнки ул бит инде теге безнең телебезне кимсетү итеп кабул ителә кешеләр тарафыннан. Мин Әбринең әйткән сүзләре белән күпмедер дәрәҗәдә килешәм, әмма аның менә бу әйтү манерасы дөрес түгел дип саныйм. Телләр төрле. Ул теге ничек дип әйтим инде, күлмәкне шалбар белән чагыштырган төсле. Сай дип әйтергә җирлек юк. Әмма
татар телендә сүз уйнату bir әйткән менә бу сүз уйнату мөмкинлеге ул азрак. Әйтик, мәсәлән, рус телендә бар бит инде. Хороший кладчик кладет на совесть. Менә шушыны ул исәптә тота. Татар телендә менә шушы рәвешле, нәкъ менә шушы рәвешле сүз уйнату, анда теге до Штирлица не дошло письмо из центра. Он еще раз перечитал, все равно не дошло. Менә мондый шушындый рәвешле сүз уйнату татар телендә мөмкинлеге аның азрак. Әмма бу тел сай дигән әйбер түгел. Ул икенче төрле тел, башка төрле. Мәсәлән, шул ук рус телендә дә менә әле без күптән түгел генә шундый бер тикшерү уздырган идек кызык кына. Biz бит инде моң сүзе мәсәлән рус теленә тәрҗемә ителми дибез, әмма әллә никадәр сүз рус теленә тәрҗемә ителми. Мәсәлән, хәтта су буе да рус теленә тәрҗемә ителми. Рәнҗеш, әрнү, әллә никадәр сүз. Без бит рус теле сай тел дип әйтә алмыйбыз аннан чыгып. Татар теле сай түгел, ул икенче төрле. Шуңа күрә филолог фикерендә тыңлап үтик әле урында аны дәвам иттерербез. Милли телләр мәсьәләсенә килгәндә, без төгәл белергә тиешбез. Бу фәндә кабул ителгән шундый канун. Бер генә телдән дә байрак та, яки кимрәк тә, яки ярлылык та түгел. Бүтән телләрдә, милли телләрдә алар мәдәни дәрәҗәдә югары һәм кадерле һәм инде бай саналалар. Бу тел фәненең генә түгел, җәмгыятьтә, иҗтимагый карашларда, сиясәттә һәм башкада кабул ителгән иң тәүге кагыйдә телләргә бәйле рәвештә. Телләр һәммәсе дә бай һәм инде кадерле. Әлбәттә, сан ягыннан карарга мөмкин, тамырыннан сүзнең чыгып карарга мөмкин, грамматик үзенчәлекләренә чыгып карарга мөмкин. Әйтик, мәсәлән, гарәп телен генә алсак та, бер дөя сүзенең генә дә 100дән артык мәгънәсе бар. 100дән артык сүзе бар, бер дөяне атар өчен генә. Сөйләм теле аңлашыла, монда, ләкин Нияз алыйк әле без нәкъ менә сәхнә телен һәм шул ук театрларны мәсәлән, әгәр дә спектакль язганда сценарийларын булсынмы ул, ниндидер башка моментларны әзерләү булсынмы, нәкъ менә сәхнәгә һәм тамашачыга җиткерү өчен. Мондый проблема килеп туамы, нәкъ менә текст язучыларда, сүзне җиткерүдә, мәсәлән, тамашачыга, гомумән андый проблема бармы ул, сүз җитмәү проблемасы? Юк, андый проблема юк. Ләкин сез дөрес аңлагыз. Менә артист ул бит сәхнәдән үз сүзләрен әйтми, чыгыш ясаганда гына, спектакль вакытында ул драматург язылган сүзләрне әйтә. Шуңа күрә драматург, мәсәлән, драматург төрле катламнарның теге сүзлеген күрсәтә ала. Кем ничек сөйләшә, әйтик, мәсәлән, Туфан Миңнуллинның инде нинди бай татар теле без әйтсәк тә, аның кайбер персонажлар бик сай сөйләшкәннәр. Бу махсус эшләнгән иде. Чөнки ниндидер характеристика бирергә кирәк иде шушы персонажка тел аша. Шуңа күрә андый проблема юк гомумән. Әлбәттә, без күрәбез, тел үзгәрә. Һәр дистә ел, һәр гасыр тел үзгәрә. Менә без укыйбыз Баяс Хакыйны, мәсәлән, Гыляскар Камалны, Кәрим Тинчурны укыбыз һәм хәзерге драматургларны. Әлбәттә, мин әйтмәс идем тел сайгая дип, ләкин ул үзгәрә, бик нык үзгәрә. Элек, мәсәлән, 20нчы гасырның башында ничә сүз иде фарстан, гарәп теленнән алынган сүзләр. Аннары ул элемтә изелде, дин белән бергә, дин дә бик зур роль уйнаган революцияга кадәр. Әнде революциядан соң теге научный атеизм һәм башкалар динне бик теге ниткәндә. Шуңа күрә менә шушы гарәп, фарсы алымнар, алар юкка чыгалар, киресенчә урыс теленнән алынган алымнар бик күбәя. Ләкин алар да бит юкка теге урыс теленнән түгел. Алар да бит теге инглиз теленнән, латин теленнән терминнар. Шуңа күрә тел үзгәрә һәм театр, чөнки ул җәмгыятьчелек алдында изге тота һәр вакыт. Шуңа күрә ул тел белән бергә, җәмгыятьчелек белән бергә үзгәрә. Монда аерып карарга кирәктер, чөнки менә мәсәлән, Илдар әфәнде, гафу. Инде сәхнә теле төшенчәсе турында, ул инде күбрәк тел байлыгы, сайлыгы турында түгел, ул инде теге телнең милли һәм дөрес басымнарны ясау турында
аңлата төшенчә. Дөрестән монда аерып куярга кирәктер сәхнәне һәм мәсәлән шул ук журналистикны, Илдар әфәнде. Без гадәттә әйтәбез соңгы елларда бигрәк тә мәсәлән актуальдыр инде журфактан укып чыккан студентлар нәкъ менә рус телендә сөйләшә дип. Һәм менә бу калькаларга еш мөрәҗәгать итүдә күренеше күзәтеләме дөрестән дә? Сезнең эшчәнлектә сизәсезме сез моны? Күзәтелә, бу инде соңгы вакытларда иң авырткан җир дип саныйм. Чөнки яшьләр һаман да шул әдәбиятны укымаудан, гомумән китап укымаудан килә ул. Һәм рус теле бөтен җирдә, бөтен тирә-якта рус теле, һәм без үзебез дә шуңа ияреп китәбез, үзебез дә сизмәстән. Мәсәлән, Мәскәү астында дип сөйләшәбез, минералка артыннан кибеткә киттем, я булмаса менә шушындый теге турыдан-туры рус теленнән тәрҗемә, я булмаса көчле алкышлар астында дип сөйләшәбез. Астында да өстендә дә түгел, алкышлар белән каршы алабыз. Андый сүзләр бик күп. Инде менә бу әбригә киңәш рәвешендә мин нәрсә әйтер идем? Безнең электә булган нәфис сүз осталарыбыз, шул ук менә хәзерге безнең замандашыбыз Равил абый Шәрәфиевләр, Шамхайлар, я булмаса элеккеге заманда Әзәл Яһудиннар, Фәйзи Юсуповлар, Айрат Арслановлар. Менә алар бай әдәбиятка таянып эш иткәннәр. Алар сүз ярлылыгы сизеп, сүз җитмәүдән кытлык кичермәгәндер дип уйлыйм. Һәм ул инде сәхнәдә син эшлисең икән, ул синнән зур хезмәт сорый. Ул җаваплылык, син милләт алдына чыгып, бөтен бер халыкның әдәби телендә чыгыш ясыйсың. Һәм шуңа күрә синең эшләгән хезмәтең дә, репертуарың да бай булырга тиеш. Ул туктаусыз эзләнүгә корыла. Әгәр дә сиңа аны кемдер китереп бирә икән, я булмаса һавадан гына син аны алып репертуар туплыйсың икән, ул аның бәясе бер тиен булатыр дип саныйм. Шуңа күрә бер туктаусыз эзләнүгә корылырга тиеш ул. Менә мин мактану булмасын инде тәҗрибәмне генә уртаклашам. Үзем әдәби телне өйрәнгән вакытта мин бит инде мишәр малае. Менә татар теле нинди тел? Миңа да читен иде әлбәттә. 10 сыйныф татар мәктәбен бетергәннән соң мин журналистикага килдем, татар дөньясына килдем дигән шикелле. Мин нәрсә эшли идем? Нәқи Сәнбәтнең 3 томлык мәкаләләре бар. Мәкаләләр һәм әйтемнәр. Менә ул китапны алып укып чыксаң, әбринең дә фикере үзгәрер дип уйлыйм. Чөнки ул татар милләтенең, татар культурасының хәзинәсе. Анда телнең байлыгы, андагы фикерләр, андагы мәзәкләр. Менә бүгенге көндә дә эшләп ята торган коллективлар бар. Шул ук Мунча ташларда Равил Шәрәфиевлар әйткәнемчә, Шамхайлар. Алар сүз уйнату тирәләрендә менә игътибарлап карагыз, анда нәрсә генә юк. Һәм әле шул вакытта юморда, бик тирән мәгънәле юморда ята. Илдар әфәнде, гафу итегез, бүлдерәм, ләкин татар теленең менә бүген нинди телдә яшьләрнең сөйләшүе хакында без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыру. Без бүген бер сорауга җавап эзлибез. Татар теле бай телме ул, әллә саймы дигән. Инде беренче өлештә күпмедер дәрәҗәдә без мисаллар китерә башладык. Рәмис, әгәр дә инде шул ук мәсәлән журналистиканы алабыз, чөнки нәкъ менә журналистика тирәсендә миңа калса инде татар теленең баймы, саймы икәне формалаштырыладыр. Ләкин бүген бит әле социаль челтәрләр, шул ук яшьләрнең үзара аралашуы менә аерыламы ул? Һәм шул ук без Илдар әфәнде белән күтәргән татар теленең сой һәм яшьләрнең бигрәк тә әдәбиятка элеккеге мәсәлән иҗатка мөрәҗәгать итмәүләреннән дә килми микән ул проблема? Ничек уйлыйсың? Татар телен мәктәптә укытмау ул билгеле инде. Мәктәптә укытмау һәм башка фәннәрнең дә укытылмауы ул тәэсир итмичә калмый инде. Менә хәзер без социаль челтәрләрдә күрәбез бит, бик аз кешеләр генә мәсәлән татар хәрефләре белән яза. Һәм ниндидер бер үзенчәлекле шундый бер язу да барлыкка килә. Мәсәлән, ышануны бөтен кеше ышану дип яза башладылар. Менә ниндидер бер менә язу стиле хәтта күзәтелә. Менә шундый хаталы стиль ул кирип бара социаль челтәрләргә. Моны ничек моннан ничек котылырга дигәндә, менә моның бер генә туры гына юлы юк билгеле. Ләкин монда бер нәрсәне исәпкә алырга кирәк. Әгәр без мәсәлән башка рус телле социаль челтәрләрне карасак, анда да шундый ук әйбер күзәтелә инде, билгеле. Рус түгел, әле инглиз телендә дә күзәтелә, ул гафу ит, бүлдереп әйтәм, чөнки әле мәсәлән айрым киемнәрдә ул хаталы итеп ничек ишетелә, мәсәлән, шулай языла дигән мәгънәдә махсус киемнәрдә ясап кайбер кешеләр йөриләр. Татарларга да әлеге мода дип әйтик инде ул кирип китте. Ләкин бу бер яктан мәсәлән инде без әйтәбез, бөтенләй татарча сөйләшмәгән караганда мәсәлән шул ук татар телен язу яхшы һәм уңай күренеш булса, ләкин хаталы язу ул инде күпмедер дәрәҗәдә бәлки уйланырга җирлек тудырадыр. Без бүгенге теманың төп герое булган Әбри Хәбриевның видеоязмасында карап китик, әле аннары дәвам иттерербез. Мин үз телемне бик яратам, бик хөрмәт итәм.
Кайбер артистлар шикелле мин сәхнәгә чыгып татарча җырлаганнан соң сәхнә артына кереп урысча сөйләшеп йөрмим. Мин киресенчә андыйларны яратып бетермим. Сайлыкка килгәндә шушы дискуссиягә, бәхәскә ачыклык кертәсем килә. Сүз гомумән әңгәмәдә рус эстрадасында, рус мәдәниятында киң җәелгән игра слов алымы термины, сүз уйнату, сүз уйнашы турында бара иде. Рус эстрадасында бу алым бик киң җәелгән. Йөзләгән вариант китереп була. Мисал өчен, кызганча каршы безнең татар телендә бу алымны куллану бик кыен. Менә шушы сайлылык турында барды сүз. Мин соңгы арада китапханәләр белән элемтәгә кереп, китапханәдә эшләүче якыннарым, дусларым белән элемтәгә кереп, мәгълүматлашып башладым, эзли башладым. Һәм шунысы ачыкланды. Рус телендә якынча 200 меңгә якын сүз бар. Татар телендә 3 чыганак таптык. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә 3 томда 58 мең сүз дип язылган. Кайбер чыганакта 100 мең сүз дип язылган, кайбер чыганакта 200 мең сүз дип язылган. 150 мең сүз дип язылган. Кайсысына ышанырга да белмәссең. Менә сезгә бер кичкенә генә мисал рус эстрадасыннан КВН командасы, Утомленный солнцем командасының бер чыгышыннан. Умники и умницы тапшыруы бара, финалга 2 егет чыккан. Шуның берсенә сорау бирәләр. Что сказали татар-монголы, когда пришли к русским? Бер егет җавап бирә. Нас орда. А что им ответили русские? А насрать. Кемдер хәзер бәлкем менә бу сүзләрдә оятсызлык күрер, яңгырашы буенча шулай, ничек инде телевидениегә син шундый сүзләр әйтергә җөрьәт иттең, оятың бармы, акылың бармы диючеләр дә булыр. Мәгънәдә бөтенләй икенче фикер ята. Мәгънәдә булай дилгән. А насрать. Ягъни мәсәлән, борынгы Русьтә гаскәрне, армияне рать дип атаганнар. Менә ул сүз уйнашы. Ишетелә бер мәгънә, асылда бөтенләй икенче әйбер ята. Менә бездә бу алымны кызганычка каршы, кабатлап әйтәм, кызганычка каршы кулланып булмый. Ниязбек борчылып карап утырдыгыз әлеге видеоны. Дөрестән дә ниндидер, димәк, борчылу хисләре тудымы? Аны тыңлаганнан соң һәм тагын бер фикер ятамында, менә шушы ук сүзлекләрдә безнең сүзләр азрак булу дигән. Ләкин бит инде без беләбез, безнең тарихыбыз бай, шул ук мәсәлән, әдәбиятыбыз бай. Монда килешергә мөмкин микән? Мондый фикер белән әллә инде шул ук сүзләрне санауга кайтып калдырырга кирәк микән? Мин филолог түгел, шуңа күрә төгәл әйтә алмыйм, бер Хәбриев кебек ничә сүз бар татар телендә. Ләкин шуны исәпкә алырга кирәк, ничәнче елларда чыккан, ул хезмәт ничәнче елларда нинди чорга бәйләнеше бар аның. Чөнки Совет чорында чыккан китапларда, сүзлекләрдә бик күп очракларда менә шушы фарс теленнән, гарәп теленнән килгән сүзләрне билгеләп үтмәгәннәр. Әйтик, рус теленнән хәзер Төрки, инглиз, латин, грек телләреннән алып башласак без сүзләрне, ул да сайыгая. Шуңа күрә моны исәптә тотарга кирәк. Әлбәттә, һәм ул хезмәтләр әле киләчәктә дип уйлыйм. Бөтен теге сүзләрне санап исәпкә алу. Нидә аннар бит филолог булмасам да мин беләм, мәсәлән, татар теле ул агглютинатив тел, ни буенча, синтаксис буенча, рус теле ул флектив тел. Һәм аларның сүз уйнавы төрлечә булырга тиеш, минемчә. Алар аларны чагыштыру бернинде дөрес булмастыр дип уйлыйм, чөнки аларның принциплары башка. Сүз тезмә принципы, сөйләшү принципы, фраза төзү принциплары бик аерылып тора. Шуңа күрә нәрсәдер рус телендә нәрсәдер бәлки яңгырый шушы сүз уйны белән, татарча ул бөтенләй башкача яңгырырга тиеш. Һәм кирәк микән әле безгә, Илдар әфәнде, сез текстлар белән дә еш эшлисез, менә шул ук яшьләрдә төзәтәсез дип инде карыйсыз, күрәсез дигәндәй. Монда әгәр дә без менә шул ук юмор мәсьәләсен алсак, кирәк микән безгә нәкъ менә аларга табынырга дип әйтик бу очракта һәм аларча эшләргә? Әллә инде безнең үзебезнең мәсәлән шул ук сүз тезмәләр, шул ук юмор, шул ук юнәлешләр нәкъ менә үзебезчә татарча аерым булырга тиеш микән? Менә мин тыңлап утырам да, Алмаз, нәкъ сез әйткән фикергә килеп барам әкрен генә.
Менә бу әбринең ялгышлыгы, уйлавы дип әйтим инде, хәзерге яшьләребезнең күбесенә хас булганча, бер менә шушы сез әйткәнчә рус теленә табынума, рус мәдәниятенә йөз тоту һәм шуның менталитетына иярүдән килә, автоматик рәвештә иярүдән. Татар теле ул төрки тел, рус теле Һинд Европа телләренә керә. Аларның тел төзелеше дә икенче төрле. Менә Нияз әйткәнчә бик хак бик дөрес әйтә. Һәм аларның, димәк, менталитеты да башка, юмор, тел, стиль мәсьәләләре дә бөтенләй икенче. Шуңа күрә рус телендә менә бу бар, бездә никтер юк дип аларны чагыштыру һич кенә дә дөрес түгел. Аның үзенең юморы бар, үз асылы бар. Татар теле менә кайбер мәзәкләрне сөйлисең, әйме, аларны бары тик татарча гына тыңлап була. Һәм татарча гына аңлап була, һәм шулай тәэсир итә дә ул. Аны русчага тәрҗемә итеп тә булмый, һәм ул кирәк тә түгел. Урысның үзенеке бар икән, булсын. Татарның үзенең юнәлеше. Тел сай дигән сүз белән бөтенләй килешә алмыйм. Мәсәлән, санап күрсәтик. Синонимик рәд дигән әйбер бар. Сүзләрнең байлыгы. Мәсәлән, үлде дигән сүз инде бик матур сүз булмаса да китерим. Менә үлде бу доминатив сүз. Шул синонимик рәднең доминантысы, төп сүз. Һәм аннан тыш без 40лаган вариант китерә алабыз. Җан тәслим кылды, һәлак булды, ахирәткә күчте, гүр иясе булды, икенче дөньяга китте, тагын нәрсәләр, вафат булды, сынды, кәкрәйде, китмәнләнде, китеп барды, менә сүнде, якты дөньядан китте. Менә вариантлары әйтәм бит, санасаң әллә ни кадәр. Бакыйлыкка күчте. Менә әле бу бер сүз генә. Бу нәрсәдән килә? Әдәбиятны белмәүдән һәм аны укырга теләмәүдән килә дип уйлыйм. Инде көчәнеп, ирексезләп, ике телне чагыштырып, менә анысы бездә бар, бусы бездә юк дип уйлау кирәк түгел минемчә. Чөнки татарның үзенекен асылын, менә асылыбызга кайтабыз дип сөйлибез бит. Татарның асылы ул икенче төрлерәк юнәлештә. Ул төрки дөнья, ул киң далаларга, дала сугышына нигезләнгән. Һәм аның икенче төрле ата-бабаларыбыздан килгән җырлык безнең үзебезгә дә хас, аның башка вариантларын уйларга гына кирәктер дип саныйм. Рәмис, әгәр дә без шул ук интернетны алабыз икән, бүген бит инде бары күбрәк шул яшьләр дә, өлкәннәр дә, олылар да дип әйтик, алар бүген интернетта утыра. Аерым татар контенты бармы бүген җитди сыйфатлы һәм инде әлбәттә шул ук мәсәлән рус калькалары кулланмыйча үзебезнең нәкъ менә фикерне дә төрлечә белдерә алырдай сүзләр белән җөмләләрдә төзек булып, мәсәлән шул ук орфографик хаталарда очрамасын өчен андый текст һәм андый контент бүген бармы ул? Bütün нәрсә чагыштырмача мин үзем уйлыйм җитәрлек дип, мәсәлән шул ук без Казан утларын алсак та, ул бит инде социаль челтәрләрдә, сайтларда аның барысы да бар. Без теләгән дәрәҗәдә билгеле түгел, мәсәлән безнең бит инде архивыбыз, борынгы китапларыбыз, Галимҗан Ибраһимовлар башкалары бөтенесендә әсәре минем фикеремчә алар бөтенесе дә интернетта булырга тиеш. Бернинди теге шикләүләрсез, бер нәрсәсез, чөнки ул безнең архивыбыз, ул безнең мирасыбыз, мәсәлән, Тукай сайты ясалды, шуны шикелле бүтән безнең мирасыбыз ул булырга тиеш әдәбиятта, без ул телне өйрәнә алсын өчен. Менә мин монда бер очракта әйтеп булган, әйтә бит, ни өчен татар телендә сүзләр аз дип. Ни өчен аз булмасын, чөнки татар теле бит ул күпмедер шикләүләрдә яшәгән. Мәсәлән, татарларга тимерчелек белән шөгыльләнергә ярамаган, алар зур елгалар буенда яшәмәгән. Димәк, тимерчелеккә хас, коралга бәйле, технологиялар, шушы технологияләргә бәйле рәвештә тел үсә алмаган, мондый сүзләр барлыкка килә алмаган гасырлар буена, моны исәпкә алырга кирәк. Һәм шулай ук менә без әле күптән түгелгә бер шундый бер кызыклы сүзлек ясаган идек, татар-башкорт сүзлеге дип әйме. Мәсәлән, башкортларда мишень сүзенең үз сүзе бар. Без татарда юк, без мишень дип әйтәбез. Без шуны ясаган идек сүзлекне. Безгә Аркаил Зәйдулла әйтә, татарда да булган ул сүзләр дип. Һәм дөрестән дә татарда ул сүз булган. Без ул сүзне онытканбыз, чөнки ниндидер менә шушы шикләүләр аркасында. Дөрестән дә, мәсәлән, татарда мишень дигән сүз булмавы, ул булырга мөмкин булмавы, ул дөрестән дә гаҗәп хәл бит инде. Ләкин аңлашыла монда, без төп сорауга җавап эзләдек әлеге тапшыруда, татар теле боймы соймы дип, ләкин шулай да менә бу Әбелхәбиров әйткән сүзләр уйланыр өчен җирлек тудырырга сәбәп бирә аладыр. Бик зур рәхмәт сезгә, безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен ышанып калабыз. Безнең тапшырудан соң бәлки әле кемнәрдер әлеге мәсьәләгә шулай игътибар биреп, киләчәктә үзләренең телләре буенча, үзләренең милләте буенча шулай уйлана башлар дип. Сау булыгыз. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Рәхмәт. Татар теле боймы, соймы, төрлечә бәяләргә мөмкин, ләкин милли проблемаларны хәл итү үзебездән торганын да онытмыйк. Исәнлектә күрешергә язсын.